Үзгәшерәбез Сәүдә үзәге янәшәсендә гүзәл затларга дип парковка булдырылган иде. Машина урыны гадәттәгедән 2 метрга киңрәк һәм ачык алты өстә була. Башкала халкына бу уңайдан әлбәттә фикерләре дә бүленде. Кемнәрдер бу башлангычны хуплый, икенчеләр бу хатын-кызларны мыскыл итү янәсе машина куя белмиләр дип әйтә. Кайберәүләр иратларга нишләп мондый парковка каралмаган дип сорау бирә икән. Мне кажется, ничего страшного не было. Миңа калса, монда бернинди куркыныч нәрсә дә юк. Хатын-кызлар парковкасы булсын ди, шуннан нәрсә? Караңгы төс барыбер куркынычрак шикелле. Для девочек как бы это важно. Кызлар өчен бу бик мөһим, бу парковка кирәк иде. Ни өчен буяганнар, анысын белмим. Хоть фиолетового бы она цвета было, хоть зеленого. Я считаю, что должна быть общая парковка, что для мальчиков, что для девочек. Контрольда тотучы органнар кагыйдәләр бузылган диләр. Парковка урыннарының шул кадәр киң булуы да, андагы билгеләр дә гамәлдәге законнар белән каралмаган. Юхиди хилафлыкларны 7 августка кадәр бетерү турында күрсәтмә чыгарган иде. Прокуратура шулай ук менә Россия конституциясын бузу дип саный. Согласно Конституции... Конституция нигезендә безнең илдә халыкның хукукларын чикләү тыела, шулай ук ир-ат һәм хатын-кызларның да хукуклары тигез. Шуңа да мондый парковкалар булдыру законлы түгел. Машина йөртүчеләрне җинс буенча дискриминациялый. Моннан тыш парковка урыннары дәүләт стандартларына да туры килми. Шуңа да Сәүдә үзәгенә тиз арада хилафлыкларны бетерү бурычы куелды. Казан велосипедчылары да үз хукуклары кысырыклана дип саный.